الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Кешегі дәрісімізді сөйлесіп кеткенік, ғамәлібіз қабыл болсын үшін, ол Аллах ризалығы үшін эшләнергә тиеш, һәм ниятебез дөрес булырга тиеш. Дибинне ғамәлләрбез қабыл булсын өчен инде әйттек, бу ғамәлебезнең, гыйбадәтебезнең кабул булуының беренче шарты дип, һәм бүген өйрәнербез инде икенче шарты. Һәм шулай кичә әйттек, менә бу ғамәлне кем өчен эшлибез без, ни өчен, кемгә багышлап эшлибез дип шундый сорау бирергә тиеш дидек. Гамәл гыйбадәт кылыр алдыннан да, эшне эшләр алдыннан һәм эшләп бетергәч тә инде кем өчен эшләдем, нәрсә өчен эшләдем дип инде. Һәр вакытта шундый сорау бирергә тиеш дидек. Ниятебезне дөрестләр өчен, гамәлебез ихластан булсын өчен инде. Һәм икенче сорау бирергә тиешбез, гамәлебез кабул булсын өчен. Менә хәзерге өйрәнә торган хәдисебездә динебез бу гыйбадәткә кагылышлы инде, динебезгә кагылышлы, шушы эшли торган гыйбадәтем, кыла торган гамәлем динебездә бармы? Аллаһ Тәгалә шушы гамәлне миңа әмер иттеме? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы гыйбадәтне миңа өйрәтеп калдырдымы? Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям инде хәдисендә әйтә, бу хәдис безне Айша радиллаһу анһа анабыздан риваят ителә. Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Ман әхдәсә фи әмринә һәзә ма лайса минһу фәһуә раддун" ди. Кем ди безнең эшебезгә, динебезгә ди берәр яңалык кертә икән ди, ул кире кагылачак, ягъни кабул ителмәячәк ди. Һәм Муслим җыентыгында монсы Бухарида килдеме? Сахих хәдисләрдән. Һәм монсы инде Муслим җыентыгында килә. Шундый ук хәдис, әмма ләкин монда әйтелә: "Ман амила амалан лайса алейһи амруна фәһуә раддун". Кем ди берәр эш, берәр гамәл кыла икән ди, без өйрәтмәгән, без өндәмәгән, ул гамәл ди шулай ук кире кагылачак, кабул булмаячак ди. Менә бу гамәл гыйбадәтебезнең кабул булуының икенче шарты. Беренчесе ихласлык булса, дөрес ният булса, икенчесе динебездә, шариатыбызда Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтенә муафиq булуы, ягъни динебездә булуы. Һәм гыйбадәт кылганда да икенче сорау булырга тиеш, шушы гыйбадәтем минем динебездә бармы? Коръәндә яки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәтендә шушы гамәлне эшләргә Аллаһ субхана ва бездән таләп итәме? Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям безгә өйрәтеп калдырдымы шушы гыйбадәтне кылырга? Әгәр дә бар икән, анда аятлар, хәдисләр Пәйгамбер өйрәтеп калдырган икән, һич шиксез шикләнмичә без моны эшләргә тиешбез, тырышырга тиешбез, моны кылырга, гыйбадәт кылырга инде. Әмма ләкин әгәр дә ул безнең динебездә юк икән, безнең нигенә ихлас булсак та, ул безнең кабул ителмәячәк. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Безнең динебезгә яңалык кертә икән, ул кире кагылмаячак ди. Шуңа күрә менә гамәл гыйбадәтебезнең кабул булуы өчен шушы ике шарты бар. Беренчесе ихласлык, икенчесе динебезгә муафиq булу, динебездә булуы. Әгәр дә кеше ихлас була икән, Аллаһ ризалыгы өчен генә эшли икән, әмма ләкин диндә юк икән, ул шулай ук кабул ителми. Һәм шулай ук кеше динебездә булган берәр гамәл, гыйбадәтне эшли икән, сөннәттә бар ул, динебездә бар, әмма ләкин ихласлыгы юк икән, нияте дөрес түгел икән, кешеләр өчен яки берәр дөньяви максат була икән, шулай ук кабул ителми бу гамәл гыйбадәтебез. Менә шушы ике шарт булганда гына безнең гыйбадәтебез кабул була. Мәсәлән, мисаллар китерик инде тормыштан. Кеше әйтик, мәсәлән, иртәнге намаз 2 рәкать фарыз. Шулай бит, 2 рәкать сөннәт, 2 рәкать фарыз. Һәм бер кеше әйтә, иртә белән кояш чыкканчы вакыт бик күп бит әле ди, эшкә дә соң гына барасы ди. Нишләп әле мин 2 рәкать фарыз гына укыйм, мәсәлән, 5 рәкать итеп ди. Мин бит яшьлегем бар, көчем бар анда, вакытым бар. Һәм 2 рәкать фарызны 5 рәкатькә күбәйтә. Әмма ләкин Аллаһ каршында бу гамәл гыйбадәт кабул булмый. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям үзеннән әйтми, шулай бит, ул вахи, Аллаһ Тәгалә тарафыннан индерелгән вахине ирештер, Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Аллаһ Тәгалә кабул итми ди, чөнки кире кагыла ди андый гамәл. Һәм кеше менә шулай итеп үзенә фарыз итеп 5 рәкать ала икән, иртәнге намазы 2 рәкатьне Аллаһ Тәгалә кабул итми. Нигенә ихлас булмасын, ул барыбер кабул итмәячәк. Һәм киресенчә, кемдер мәсәлән, безнең бит инде өйлә намазы төш вакытында 4 рәкать фарыз, шулай бит.
һәм әйтә, каямим, эшем күп битте, бит вакыты тиз генә ашарга да эшкә китәсе барды, болай минем 4 рәкать укып ятырга вакытым юк ди. 2 генә рәкатын укыйм, шул җитәшәк миңа дип. Һәм 4 рәкать фарызны 2 рәкать фарызга гына калдыра да, илә намазын 2 рәкать фарызын гына укый башлый. Бу шулай Аллаһ Тәгалә каршыннан кабул ителми. Киресенчә әле гынахлы булачак. Чөнки ул Аллаһның динен үзгәртүче була. Аллаһ Тәгалә әйтә, илә намазы 4 рәкать фарыз итеп укырга кирәк ди. Ул әйтә, юк ди, миңа җитә 2-се дә ди, минем вакытым юк ди. Бу шулай ук нәрсә? Кабул ителми. Яки аңладыгыймы? Беренчесе арттыру, икенчесе киметү һәм өченчесе бар нәрсә? Менә шушы эшне кыяфәтен бузу, гыйбадәтнең кыяфәтен бузу. Мәсәлән, 4 рәкать фарыз дип алдык икән. Мәсәлән, анда безнең 1 рукук, 2 сәҗдә бар, шулай бит. Ул үзгәртә, шул ук 4 рәкать итеп укый, әмма ләкин сәҗдәләрне күбәйтә. Мәсәлән, 2 сәҗдә генә кылмый, 3 сәҗдә кыла башлый. 4 рәкать укый, әмма ләкин сәҗдәләр күбәйтә. Ягъни гыйбадәтнең кыяфәтен үзгәртә. Бу шулай кабул кылынмый. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? 4 рәкать булырга тиеш, һәм һәр рәкатта 2 сәҗдә булырга тиеш. Һәм шулай тормышыбыздан бик күп ниләр бар инде. Мәсәлән, кешеләр анда үзләре уйлап чыгып, анда берәр төнне, анда менә бүгенге төн үзе сайлап ала, анда бер төн ниме, менә бу елның шушындый числосында бик бәрәкәтле кичә ди, анда дуалар укый, Кураннар укый, үзе төрле зикрләр кыла. Әмма ләкин карасак, динебездә бу гамәл гомумән юк. Ул әйтә, нишләп инде хәерле бит ди. Менә сайлап ала да шушы көнне төрле нәрсәләр эшли башлый, төрле гыйбадәтләр кыла башлый. Аллаһ Тәгалә шулай кабул ителми. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә хас итмәде шушы көнне гыйбадәт өчен. Аллаһ Тәгалә йөкләмәде безгә шушы төнне бүтән төннәрдән аермалы буларак гыйбадәт кылыр өчен. Һәм Аллаһ Пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва сәллям кем әйтә? Әгәр дә динебездә булмаган берәр гыйбадәтне өсти икән име, һәм бу эш хәерле, анда күп саваплы дип әйтә икән, бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямне хыянәттә гаепләгән кебек була. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, нәрсә диде? Мәиде сүрәсенең 3-нче аятында: "Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати ва радитум лакумул ислама динан" ди. Бүген ди, мин сезгә ди шушы динне ди тулысынча ирештердем ди. Һәм шушы ислам диненнән ди риза булдым ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы диннән ди риза булды ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Тулысынча ирештердем ди шушы динне. Монда бер ни кимчелек тә калмады, бер нәрсә дә өстәргә кирәкмәде. Әгәр дә кеше динебездә булмаган берәр гамәл, гыйбадәт кыла икән, ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямне гаепле нәрсә хыянәттә. Чөнки ул әйтәсе килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям динебезне тулысынча ирештермәде, ә кимчелекләр калды, менә шушы мин кимчелекне хаямыйм, тулыландырам дигән була. Бу бик куркыныч сүзләр. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хыянәттә гаепләгәч, Алла сакласын, динне тулысынча ирештермәгән дигәч, бу Алла сакласын, бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям пәйгамбәрлегендә шиклек туа. Һәм шулай кайбер кешеләр бар, әйтәсең, берәр гамәл гыйбадәт кыла, һәм сорыйсың, бу гамәл гыйбадәтне Аллаһ Тәгалә әмер иттеме? Юк ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям өйрәттеме? Юк ди, әмма ләкин нишләп эшлисең? Нишләп инде хәерле бит менә ди. Аллаһны зикр итәм анда, Куръан укыйм, һәм башка шулар эшлим ди. Әмма ләкин бит инде Аллаһ Тәгалә хас итмәгән шушы вакытта шушы төннә, мәсәлән, шулай итеп Аллаһны зикр итәргә анда. Әгәр дә ул сиңа ияртә икән шушы фикерне, шушы төндә, шушы вакытта шулай итеп Куръан укырга кирәк, анда бу сүрәне анда 100 тапкыр, анда 1000 тапкыр укырга кирәк, шушындый зикрнан да ничә 2-3 мең әйтергә кирәк дип шушы төннә эшләсәң, шулай була, һәм шулай эшлә дип сиңа өнди икән, сиңа шуңа чакыра икән. Әгәр дә бу диндә юк икән, бу кеше шушы яңалык керткән була. Әмма ләкин инде ул үзе генә эшләп утыра икән, аның гынахы үзенә. Әмма ләкин калганнарга шуны чакыра башлый икән, шушы булмаган нәрсәне. Аның гынахы үзенә, һәм теге эшләсә, тегенең эшләгән гынахы да аңа булачак.
Һәм шуңа күрә һәрбер безгә менә берәр гыйбадәт кылабыз икән, без сорау бирергә тиешбез. Моны Аллаһ Тәгалә безгә әмер иттеме? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи өйрәтеп калдырдымы? Әгәр дә без тапмыйбыз икән, Коръәндә һәм Сөннәттә моңа төпле дәлилләр, без моны калдырырга тиешбез. Чөнки күпме генә ихлас булсак та, күпме генә тырышсак та, Аллаһ Тәгалә кабул булмаячак. Кабул булу гына түгел, безгә гөнаһ та язылачак. Һәм кыямәт көнендә без нәрсә? Банкрот булачакбыз. Ягъни берне буш калачакбыз. Әҗр савапсыз да һәм киресенә өстәп әле гөнаһлы да булырга мөмкин без. Беренче сорау бирү булса, шушы гамәлем ихласмы мин дип сорау бирсәк, икенчесе динебездә бармы дигән сорау бирергә тиешбез без гыйбадәт кылыр алдыннан. Һәм шуңа күрә һәр вакытта да менә шушы кагыйдәләрне онытмаска кирәк. Шушы мизан, үлчәү булырга тиеш безнең. Ике үлчәү. Ихласлык, дөрес ният һәм динебездә муафиq булу, динебездә булу. Әгәр дә шушы икесе дә бер тигез була икән, инде менә шу үлчәүбез, безнең гамәл гыйбадәтебез кабул булачак. Әмма дә ләкин менә шушы бер ягы булмый икән, үлчәүбезнең күпме тырышсак та, Аллаһ Тәгалә каршында кабул булмаячак. Нинди генә анда хәерле изге гамәл булмасын, әгәр дә инде ул динебездә юк икән, кабул булмаячак. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу инде динебезне тулысынча ирештерде. Әгәр дә без инде әйтәбез икән инде анда, менә бу хәерле бит, бу изге гамәл, нишләп аны эшләмибез, нишләп аны кылмыйбыз? Әгәр дә ул хәерле булган булса, яхшы гамәл булган булса, Пәйгамбер саллаллаһу безгә өйрәтеп калдырган булыр инде. Шуңа күрә менә, әгәр дә әле без Аллаһ Тәгалә кушкан, Пәйгамбәребез өйрәткән гамәлләрне генә эшләп яши башласак, безгә гомеребез җитмәячәк. Чөнки бик күп изге гамәлләр, бик күп гыйбадәтләр, кайсыларын без әле белмибез дә. Белгәнен дә әле кылып бетермибез. Нәрсәгә безгә динебездә булмаган яңалыклар кертергә. Шуңа күрә менә бу хадисләр тәрбияли безне ихластан гына динебездә булган гамәл гыйбадәтләр кылып яшәргә. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә инде тауфик бирсен безгә. Менә шушы хадисләр белән инде Пәйгамбер саллаллаһу иң хәерле сүзләре белән гамәл гыйбадәт кылып яшәргә. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә тауфик бирсен кабул булган, кире кагылмаган изге гамәлләр кылырга инде. Беренчесе ихластан, ниятебез дөрес булып, икенчесе инде динебезгә муафиq булган гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйләсен. Һәм инде иң соңгы чиктә хәерле нәтиҗәләрен күреп, фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен иде. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.